Bizim Peygamberimizə kelgəndə Peygamberimiz sallallahu əleyhi və səlləm tulu җиткерү белән җиткерде, аңлатып, әл-мубин, яни шәйнәп аңлатып, Peygamberimiz sallallahu əleyhi və səlləm безгә аңлатып җиткерде. Нинди генә юл булмасын җәннәткә илтә торган, һәм нинди генә юллар булмасын җәһәннәмгә илтә торган, барчасында үзенең уммәтенә аңлатып бетерде. Ничек ул сахих, дөрес хадистә исбатланган, бу хадис Муслим җинтыңда килә. Аллаһ Тәгалә нинди генә Пәйгамбәрне җибәрмәсен берәр кавымга, Аллаһ Тәгалә аңа йөкләде. Яни хаккан алейх, аны хакы булып тора. Аллаһ Тәгалә ваҗипләп йөкләп куйды. Нинди генә хәерлекне ул белмәсен, ул җиткерергә тиеш булган үзенең уммәтенә. Һәм нинди генә начарлыкны белмәсен, ул аны җиткергән үзенең уммәтенә кисәткән ул начарлыктан. Күрдеңме? Бу инде Пәйгамбәрнең шәһадәте. Аллаһ Тәгалә Пәйгамбәрен тик генә җибәрмәгән. Нинди яхшылык бар, бөтенсен өйрәткән. Һәм без беләбез, барчаларыбыз да, чынлыкта безнең Пәйгамбәрбез саллаллаху алейһи ва сәллям ул иң яхшы, иң фазилатлы Пәйгамбәр һәм иң соңгысы. Һәм иң яхшылары, Пәйгамбәрнең иң яхшылары җиткерү буенча бөтен бер җиткереп бетергән һәм насихат ягыннан, ягъни үзенең уммәтенә хәерлек теләүче. Әгәр дә туган көннәрне үткәрү диннән булган булса, Аллаһ Тәгалә аннан риза булган булса, Пәйгамбәрбез саллаллаху алейһи ва сәллям моны үзенең уммәтенә җиткергән булыр иде, аңлаткан булыр иде. Моны беренче төшереп калдырып булмас иде. Беренче төшереп калдырып булмас иде. Ау фәаләһу фи хаятиһи, яки Пәйгамбәрбез саллаллаху алейһи ва сәллям үз яшәгән вакытында аны эшләр иде. Ау фәаләһу асхабуху радияллаһу анһум, яки аның сахабалары үз вакытларында аны үткәргән булырлар иде. Фәләммә лам яqa шәй мин залика, әгәр дә бу моның берсе булмагач, яни Пәйгамбәрбез моны безгә аңлатмады, ул үзе эшләмәде, сахабалар моны эшләмәгән. Нәрсә килеп чыга җавап? Гулима аннаху лайса мин al-ислам фи шәй. Бу аңлатып тора, Мәүлид, Пәйгамбәрбез туган көн үткәрү, бу ислам динендә бер ни катнашы да юк. Ислам динендә бер ни дә катнашы да юк. Моңа бер ни савап юк, бәлкем киресенчә гынаһ кына, бидат кылу сәбәпле. Бәлкем бу шундый бидат эшләрдән кайсы Пәйгамбәрбез саллаллаху алейһи ва сәллям үзенең уммәтен кисәтеп куйган. Ничек Пәйгамбәрбез саллаллаху алейһи ва сәллям җомга хутбасында шушы сүзләрне әйтә торган булган. Күрәм, һәрбер җомга саен Пәйгамбәрбез саллаллаху алейһи ва сәллям моны искә төшерә торган булган. Ни өчен? Хәтта күрсәтер өчен моның урыны бик зур. Моңа игътибар итәргә кирәк. Бирок моннан сак булырга кирәк. Пәйгамбәрбез әйтә торган булган, хутбату хаҗны әйткәннән соң, иннал хамдулиллаһи нахмату настаинуху, моны әйткәннән соң, әмма бад, соңнан соң, фәинна хайрул хадиси китабуллаһ. Шуңда иң хәерле сүз ул Аллаһның китабы. Хайрул хади Мухаммадин саллаллаху алейһи ва сәллям, иң яхшы юл ул Пәйгамбәрнең юлы. Ва шаррул умури мудасатиһа, һәм иң начар эшләр уйлап табылганнары, ва кулу бидатин далала, һәм һәр бидат ул адашу. Бу Муслим сөннәт җыентыгында килә. Һәм һәр бер адашу кайда ул? Утта.